Сабантуй Ирак гасырларда яралы буыннардан буыннарга күчеп үзенең аслын югалтмыйча безнең көннәргә килеп җиткән һәм милләтебезнең горурлыгына әйләнгән олы бәйрәм. Сабантуйны нинди бәйрәм итеп кабул итә райондашларыбыз? Бу сорауны респондентларыбызга бирдек. Эшләрдән соң ял итә торган бәйрәм инде ул безнең өчен инде. Без инде авыл кызлар өчен тем более шундый бәйрәм инде ул. Бүтән нурлыкларны чәчеп бетергәннән соң бәйрәм итә торган бәйрәм бит инде. Сабантуй ул безнең татар халкының иң көтеп алынган бәйрәмнәренең берсе. Ул туганнарны, дусларны, классташларны бар җыя торган бәйрәм, туганнарны җыя. Балаларыбыз ул бәйрәмне көтеп алалар. Төрле милли уеннарда катнашалар. Үзебез дә ул бәйрәмдә балачакка кайтабыз. Традиция буенча бик улы бәйрәм. Мин үзем Казаннан кайтып йөрим. Сабантуйга хәтта минем ирем специально кайта мөслимгә карар өчен. Мөслим сабантуйлары бигрәк матур. Башка районнарга да карый. Milli бәйрәмебез, балалар белән чыгып уеннарда катнашып, әйбер кисүләрне, Сабантуйга инде елдагыча инде кунаклар кайта, ерактан туганнар барчабызда инде көтеп алаган бәйрәмебез, әзерләнәбез. Әлбәттә, балалар аны көтеп ала. Уеннар уйныйлар. Уңышлар чәчелеп беткәннән соң, һәр ниләр, колхозчылар бик көтеп ала беренчедән. Балалар көтеп ала. Хәзер бәлки чакта үзебез дә бик көтеп ала иде. Хәзер инде гади бәйрәмгә әйләнде. Балалар, аныклар кайта җыелып, Сабантуйга бергәләшеп чыгалар. Милли бәйрәм инде безнең татар халкының кичкенәдән үк шул Сабантуй да күреп итеп үскән кеше инде без. Сабантуй инде ул тагын нәрсә әйтәсең инде. Быелгы Сабантуйларда күңелләрдә бары тик матур хатирәләр генә калдырсын. Алга таба да игелекле гамәлләр кылу өчен көч-куәт дәрт бирсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.